Бүгін жымға 1 ноябрь эфирда Соба доканнары телевидениесі һәм Атна информацион студиясында сезне мин Райля Галявина сәлемлим. Хәерле кеш, иңелек мөһим темалар турында кыскача. Татарстанның чиста урманнары акциясына собалар да бердәм килеп кушылды. Сагынычлы күрешу югары утар акылга зәгыйф балалар интернат йортында тәрбияләнеп, хәзер башка интернатларга күчкән егетләр-кызлар очрашуга кайттылар. Хезмәткә һәм оборонаға әзер. Районыбыз гаиләләре ГТО нормативлары тапшыра. Хәзер барысы турында да тулырак. Район хакимиятендә узган чираттагы утырыш көн үзәк мәсьәләгә багышланды. Анда сүз наркоманияга каршы көрәш темасына күтәрелде. Безнең беренче хәбәр. Наркотикларга каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышы район хакимиятенең актлар залында үтте. Анда сүз наркотикларга бәйле хәл торышы, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау буенча чаралар оештыру, начар гадәтләргә тартылган балигъ булмаган балаларны ачыклау мәсьәләләренә багышланган иде. Утырышта катнашучылар алдында иңелек республика проекты булган Семей Светок психологика, педагогик ярдәм күрсәтү үзәге җитәкчесе Алина Нугманова сөйләде. Районда бүгенге көндә мәктәп яшендәге балалар арасында психоактив матдәләрне куллануны кисәтүгә юнәлдерелгән мөстәкыйль балалар проекты эшли. Шәмәрдән лицее, Икшермә кадет мәктәбе, Соба гимназиясы, айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнү мәктәбе волонтерлары хәрәкәтенә барысы 270-тән артык укучы тартылган. Волонтерлар тарафыннан быел кайда үлем сатуны хәбәр ит, наркотикларга юк дибез, елмаюың белән бүлеш һәм башка исемнәр астында акциялар үткәрелгән. Утырышта район эчке эшләр бүлеге начальнигы урынбасары Фәрит Гатауллин агымдагы елда наркоманлыкны кисәтү һәм мәк операциясы йомгаклары турында бәян итте. Комиссия әгъзалары Соба таңнары газетасы мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлов, Соба дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова масса күләм мәгълүмат чараларының, социаль шелтәрләрнең сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаудагы роле һәм әлеге теманы яктыртып бирелгән материаллар турында сөйләделәр. Икшермә кадет мәктәбе директоры урынбасары Гөлшат Петрова мәгариф учреждениесе шартларында зарарлы гадәтләрне профилактикалау темасын яктыртты. Комиссия утырышын Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов алып барды. 2010 елдан башлап Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан Татарстанның чиста урманнары акциясы үткәрелә. Елга 2 мәртәбә яз һәм көз айларында бу чарада Татарстанның барлык районнары да катнаша. Соба урманчылары да бердәм акциядан читтә калмый. Акцияның максаты урманнарның яхшы санитар экологик хәлен саклап калу. 2 айлык кысаларында урман массивларын төшүктән чистарту буенча өмәлләр үтә. Агымдагы елда 16 сентябрьдән 16 ноябрьгә кадәр үтә торган Татарстанның чиста урманнары акциясында Соба урманчылары да актив катнаша. Урманнарның санитар экологик хәлен яхшырту буенча ел дәвамында эш бара. Бу акция барышында эш аеруча күп башкарыла дип баш урманчы Илһам Рәхмәтуллин. Ботнада Сабабаш урманчылыгының Мишабаш участогында үткәрелгән өмәдә 70-тән артык кеше катнашты. Бу үзебез күрәсе бу акциядә без бердәм катнашабыз инде. Безнең менә 6 участковое лесничество, җыелдык бөтенебез лесниклар. Без останов җыштырабыз инде населен пункт кырыйларын, юл кырыйларын, балалар лагерьлар кырыйларын инде җыштырабыз. Үзебез күрәсе менә монда безнең егылган валежникларны, ботакларны җыштырабыз. Шулай ук ТБО отходларында җыштырабыз инде. Алар да бар. Урманчыларның Татарстанның чиста урманнары акциясында катнашучыларын махсус киемнәре күрсәтеп тора иде. Урманчылар бу көнне җирдә авып яткан кырган агачларны, ботакларны җыштырды, өемнәргә иде. Өмәдән соң аяк асты тагында чистарып, матурланып калды. Урманда эшгел бар, төрле эшләр. Күбесенчә инде язгы, көзгө посадкалар инде. Күз җәйлектә төрлечә була инде. Хәзер бөтенесен искәреп утырып булмый. Вакытын һәр бер эшнең үз вакыты бар инде. Көзгө посадкаларны әлегә бетердек. Хәзер менә директ урманнарны чистартабыз. Безнең эш башкарыла. Без урманны карыйбыз. Үзебезнең участокларны чыгып тикшерәбез, карыйбыз. Язын көзен утыртабыз без посадка.
Безнең основной шул инде. Сабаш урманчылыгында корган агачлар юк. Урманның состояниесе бик яхшы. Без җәен, көзен и язда шундый мероприятиялар үткәрәбез. Ул безнең 2 ай инде. Без чыгабыз, общий җыештырабыз. Авыл кырыйларында, юл кырыйларында җыештырып корган агачларны үйіп, менә шулай барабыз. Татарстанның чиста урманнары традицион акциясы Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы инициативасы белән 2 этапта язын, көзен уздырыла торган иң әһәмиятле һәм күләмле чараларның берсе булып тора. Урманнарны тәртиптә һәм чисталыкта тоту эшендә, акциялар үткәргән чорда булган кимчелекләрне юк итүдә катнашып, урманчылар туган як табигатен, экологиясын саклауга зур өлеш кертәләр. Узган атнада югары утар акылга зәгыйф балалар тәрбияләнүче интернатында көтеп алынган очрашу булып узды. 18 яшенә кадәр бу йортта тәрбияләнгән һәм хәзер яшәвен башка интернатта дәвам итүче, уллыкка, кызлыкка алынган, үз гаиләләрен корып, яңа тормыш башлап җибәргән ир-егет һәм хатын-кызлар бер-берсе белән күрешеп, хатирәләр яңартты. Кунакларны капка төбендә үк Винни-Пух белән Пятачок каршылап тора. Югары утар акылга зәгыйф балалар интернат йортында үзенчәлекле очрашу. Бу йортта эшләүчеләр биредә тәрбияләнгән егет-кызлар өчен директор гына түгел, хәтта әтиләрен алыштырган Имаметдин Гараев белән кочаклашып елау күз яшьләре белән башланып китте. Бүген бездә бик зур чара. Безнең шушы менә дитамыбыз 1962 елның 20 февралендә ачылган иде. Менә шушы 62 елда килгән балаларны тараттык инде. Кайсы кияүгә чыгып китте, кайсы өйләнеп чыгып китте, кайсы кайда, кайсысы интернатларга тараттык. Кичкенәдән 18 яшы тулганчы биредә тәрбияләнгән балалар балык булуга Алабуга, Чистай, Кама аланы, Яңа Шүриле, Казан Дәрвишләр бистәсендәге махсус интернатларга озатыла. Уллыкка, кызлыкка алынганнары, гаилә корып, яңа тормыш башлап җибәрүчеләре дә бар. Тетрәндергеч очрашу бүген. Даже сөйләп тә булмый. Менә монда хәзер үзебезнең Розалиядә килгәндә Лискузда тора кияүгә чыкканы, аны үзебезнең Сабар районы бөтенесе белән инде күчтәнешләр белән һәрберсе килеп, кочаклашып, уже бит инде 57 ел вакыт узган. Миндәге 12-11 яшьтәге балалар уже 70 яшь, кайсына 75 яшь, бер-беребезне танымыйбыз да. Алар да мине танымый, мин дә күбесен танымыйм. Менә шундый дулкынландыргыч очрашу. Дәрвишләр бистәсендәге интернатта яшәүче Ринат Абдуллин биредә 10 еллап тәрбияләнгән. Хәзер үзендә эшче төркемдә хезмәт куя. Ул һәркемгә ярдәмчел, игътибарлы. Хорошо, помогал. В салоне работал. Эти ухаживал за маленькими, ухаживал все. Помогал их, одевал. Вспоминаю, вот, как жил здесь. В салоне работал, помогал. Вот это вспоминаю, гараж все вспоминаю здесь. Ага, здесь у тебя друзья были, вы сейчас общаетесь с ними, как? Общаюсь так-то. С кем дружил здесь? Здесь, дружил. С воспитателями, с учителями. Ланда Шапа, Зоя, это и это. Инже, вон Инже. Всех помнишь, да? Помню. Все хорошо у нас было. Имаметдин Гараев балалары монда эшкә, чисталыкка, тәртипкә өйрәнеп үсә. Біз аларга моның өчен бик рәхмәтле ди Кама аланы интернат йорты директоры Татьяна Краснова. Очрашуга алар барлыгы 9 кеше килгән. И сегодня мы привезли своих ребят, тех, которые учились здесь, которые были у Имам Гараевича. Вот я смотрела сегодня, и я поняла главное. Вечер встречи здесь ничем не отличается от вечеров встречи в школах. Те же самые эмоции, те же самые слезы, та же самая любовь. Вот та радость, это действительно до дрожи, до мурашек. Это действительно очень, я благодарна Имаму Гараевичу, потому что действительно это надо. Ребятки другими возвращаются отсюда, потому что они действительно, они знают, их здесь любят, их помнят. И они действительно счастливы. Я рада то, что мы смогли. И Имаму Гараевичу благодарна, что он организовал это мероприятие. И я рада, что мы смогли приехать.
И ребята, я думаю, и запомнят этот день надолго. Һәрберсенең үз уе, үз авыруы, үз күзаллавы. Тик аларның һәммәсен шушы интернат берләштерә. Роза Медведева бүгенге көндә яңа Шүриле интернат йортында тәрбияләнә. Аңа 70 яшь. Югары утарда 6 ел яшәргә өлгергән. 22 яшьлек Светлана Наимова Казандагы интернатта. Я здесь жила, кормила животных, убиралась, помогала всем. Мне исполнилось 10 лет, как я сюда приехала. Я здесь привыкла. Мне очень было здесь хорошо. У меня свой зоопарк был. Я всегда работала, помогала всем, выступала, ездила на всякие мероприятия. Потом меня тут любили очень. Я и там тоже помогаю. В этом нашем интернате работаю тоже. Сколько лет живете? Там я живу уже с 2015 года. Я уже уехала туда. Вот. И мне там вот тоже нравится. Мне здесь нравилось, там. Что поделаешь? Судьба сложила так. Я живу до самого этого. Я учусь там. Ага, ну ты здесь всех помнишь, да? Да, Ты я больше всех переживала, заплакала. Да. Ага. Кого помнишь особенно? Всех помню. Алзеру, Алсу, всех, Ландыш, всех воспитателей, всех остальных. Биредә эшләүчеләр белән очрашу вакытында иң нык дулкынланганы да Светлана. Аның киләчәккә булган максатлары да шушы интернатта барлыкка килә. Хыялы мал табибәсе булу. У меня мечта стать ветеринаром. Хочу за животными ухаживать. Имам Гараевич это знает, как я работала здесь. Имам Гараевич не даст соврать. Я здесь работала, лебеди ухаживала, ламы, пони, обезьянка, страузы, лебеди. Все здесь были животные. Орел был. Потом всякие птицы были здесь, фазаны, все остальное. Очрашу бай концерт программасы белән дәвам итте. Аның кысаларында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов та чыгыш ясап, залда утыручыларга мөрәҗәгать итте. С такой большой теплотой отзывайтесь о вашем первом детском доме, где вы прожили столько лет, и все с таким теплом, со слезами на глазах вспоминайте это время. И так приятно смотреть на вас, когда вы все с разных мест съехались в ваш дом, первый дом, и всех встретили своих друзей, встретили своего папу, имама Гараевича. И так приятно на вас смотреть. Кунаклар үзләре дә буш килмәгән, һәрберсе үзенең сәләтен күрсәтте. Күп санлы алкышларга күмелгән концерт номерлары очрашуга ямь истәде. Ты знаешь, подруга, мужчинам непросто. И можешь кидать меня в кучу камней. Ты принца рисуешь высокого роста, чтоб молод, богат был и всех веселей. Мужчина, он должен, а дальше по списку. За нас написали уже в соцсетях. Букеты из роз романтичной запиской. Айфон, кстати, новый, вот вышел на днях. Одних 25 ждут огромных успехов. Машины, квартиры и где-нибудь дом. И вовсе не важно, какие помехи. Своим делом нажил все это трудом. Кайда гына яшәсәләр дә кичкенәдән тәрбияләнеп үскән йортларының җылысы аларны сагындырып үзенә дәшеп торачак. Сагынып кайтабыз. Мондый очрашулар ешрак булсын иде дип телибез диләр. Уясында ни күрсә, очканда шул булыр диләр. Югары утар интернат йортында тәрбияләнгән балалар кайда гына юл алса да адашмас.
Бүгенге яшәешнең төрле катлаулы ситуациялары һәм фән-техника үсеше нәтиҗәсендә килеп чыгардай, сәламәтлеккә һәм иминлеккә кире йогынты ясардай, очракларны кисәтү, булдырмый калу, саклану чаралары күрә белергә өйрәтү кече яшьтә үк башланырга тиеш. Бу уңайдан Тимершык мәктәбе базасында традицион укулар булып узды. Тимершык авыл җирлегендә балаларны төрле һөнәрләр белән таныштыру буенча ачык дәрес үткәрелде. Бирегә янгын күзәтчелеге, урман хуҗалыгы, гадәттән тыш хәлләрдән коткару отряды, медицина ярдәме күрсәтү һәм эчке эшләр бүлеге вәкилләре килеп, үз һөнәрләренең нечкәлекләрен бәян итте. Безнең әлеге мероприятие 2019 елда булган. Һөнәрләр Волскиска башланган иде. Чөнки безнең полиция бүлегендә дигән, МЧС, медицина бүлегендә дигән хәзерге вакытта кадрлар хезмәткәрләре җитми. Обща Татарстан алганда инде шушылан балаларга шушы һөнәрләрнең нинди булганлыгын үз күзләре белән күрсен өчен, аларның нәрсә эшләгәннәрен аңласыннар өчен практик яктан менә бүген МЧС, полиция, медицина хезмәткәрләре практик алымнар күрсәттеләр. Шулай ук үзләренең әйберләрен, амуницияларын, киемнәрен, спецсредстволарын күрсәттек. Бу балаларның яшьтән шуларны күреп, шушы өлкәләргә омтылышын тизләтер, һөнәрләрен сайларганда ярдәм итер дип уйлыйбыз. Һәм шушы мероприятие икенче өлеше балаларга наркотикның, алкогольнең, тәмәке тартуның начар икәнен аңлатып, җыелышта үзебезнең белгечләр, медицина, прокуратура, эчке эшләр бүлеге белгечләре чыгышлар ясап, балаларга шушы начар якларын, алкогольнең, наркотикның һәм тәмәкенең начар якларын әйтеп, аңлатып киттеләр. Бу чарада илебезнең иң зур байлыгы кешеләр сәламәтлеге сагында тору бурычын үз исләренә алган медицина вәкилләре дә читтә калмаган. Сәламәтлекне саклап калуда күп нәрсә табибларның һөнәри осталыгына бәйле булса да, заманча техника кулланып эш иткәндә генә яхшы нәтиҗәләргә ирешеп була. Күптән түгел кайткан реанимобиль, балалар кереп үзләренең пульсоксиметрда пульсларын һәм пульсларын карап чыктылар. Монда безнең, конечно, бүтән төрле приборлардан представлены, отсослар, дефибрилляторлар, ИВЛ. Аларны вакыт җитмәде, но пульс белән оксиметрда бармакларыннан карап чыктылар, практически бөтенесе дияргә була. Балалар иминлеге темасына үткәрелгән чараның икенче өлеше тамаша залында узды. Монда прокуратура, хәрби комиссариат хезмәткәрләре, табиблар һәр кайсы аерым чыгыш ясап, балаларга мөһим мәгълүмат җиткерде. Әлеге бүген Тимершык мәктәбе кызларында үткәрелгән чара бик кирәкле чара дип әйтәсем килә. Чөнки менә без мәктәптә укучыларга тормыш иминлеге нигезләре фәнен өйрәтәбез. Һәм шул фәнгә нигезләнеп инде белемнәрен таңда ныгытыр өчен шушы чарада укучылар куркынычсызлык килеп чыккан вакытта үзләрен ничек тоторга, таныш булмаган кешеләр белән ничек аралашырга, интернет белән ничек кулланырга, менә интернет аша үзләренә кирәкле информацияны гына алырга, кирәксезен инде кулланмаска. Һәм дә инде шушы куркынычсызлык килеп туган вакытта кайсы номерларга шалтыратырга икәннәрен ныгыталар һәм дәген шушы өлкәдә эшләүче профессиялар белән танышалар инде. Һәм әлеге чара мин чынлап та гына инде бик кирәкле чара дип әйтер идем. Һәм шушы чараны үткәргән безнең оештырган оешмаларыбызга бик зур рәхмәт. Балалар иминлеге бүгенге көндә иң үзәктә булган темаларның берсе булып тора. Тормыш сынаулары алдында югалып калмас өчен үз-үзеңне дөрес тота белү мөһим. Балалар шул асылны аңларга тиеш. Гаилә белән мәктәп арасындагы бәйләнеш, балаларны тәрбияләү методларының бердәмлеге тәрбия мәсьәләсендәге төп принципларның берсе. Һәм гаилә белән мәктәп арасындагы үзара дуслык төрле юллар белән гамәлгә ашырыла. Республика күләмендә старт алган тату сыйныф серләре дип исемләнгән конкурс шуларның иң тәҗеле. Бу турыда мәктәптә баласы укыган һәр әти-әнидә белә булыр. Агымдагы атнада аның зона туры Шәмәрдән лицее базасында үтте. Безнең хәбәр. Тату сыйныф серләре бәйгесе районыбызның иң тату сыйныфларын һәм аларның әти-әниләрен Шәмәрдән лицеена җыйды. Бүген биредә аның зона турына сынаулар үтәчәк. Катнашучылар Шәмәрдән, Сабаның сәләтле балалар, гимназия һәм Икшермә кадет интернат мәктәбеннән килде.
Республика күләмендә инде берничә ел рәттән уздырылучы бу бәйге елдан-ел киңрәк колаш алып популярлаша. Шуның нигезендә белем бирү учреждениеләренең әти-әниләр берләшмәләре арасындагы дуслык та ныгый гына бара. Катнашучыларны сәламләп сәхнәгә күтәрелгән Шәмәрдән лицее директоры Илшат Шамилов та шушы турыда искәртте. Ул жюрига лаеклы команданы җиңүче итеп танырга һәм аларга республикада районны лаеклы итеп танытуларын теләп калды. Бәйге барышында 4 команда да үзләренең дуслыкларын чыгышларында чагылдырырга тырыштылар. Шәмәрдәнлеләр безне ерак тарихка сәяхәт иттерделәр. Тасырның 100 еллыгы балалар әти-әниләр күзлегеннән кызыклы итеп ачылды. Сәләтле балалар мәктәбе эшче һөнәрләр темасын күтәрде. Гимназияләр бүгенге заман асылларын яктыртты. Кадетлар безне хәрбиләрчә чыныктырды. Тату сыйныф серләре дигәндә ата-аналар җыелышларында укытучылар укыту тәрбия эшенең торышы турында да, сыйныф җитәкчесенең балаларның көндәлек режимын оештыру, өй эшләренә, укуга кагылышлы күрсәтмәләр бирүе барысы да исәпкә алына. Шушы тәңгәллектә генә татулык формалаша. Бу конкурс кысаларында республика күләм «Без бергә» бәйгесенең иҗади гаилә номинациясе да узды. Анда һәр мәктәпнең дә үз гаиләсе катнашты. Бик матур чыгышлар күрсәтелде. Соңыннан һәр командага номинацияләп җиңүчеләр исеме бирелде. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Хезмәткә һәм оборонага әзер. Районыбыз халкы бөтен Россия физкультура спорт комплексы кысаларында ГТО нормативларын үтәргә бердәм кушылды. Мәктәп укучылары, аларның әти-әниләре хәзер үз белем дәрәҗәләрен генә түгел, ә хезмәткә һәм оборонага әзерлеген дә күрсәтә. Бу атнада Измә авыл җирлегендә үз авылларында җиңеп килгән 5 гаилә ГТО нормативларын тапшырып, үзара көч сынашты. Хәбәргә күз салыйк. Измә мәктәбе бүген кунакларны гаиләләре белән кабул итте. Һәм алар гади гаиләләр түгел, ә бердәм рәвештә спортны үз итүчеләр. Аларга ГТО нормативларын тапшыру, үзләренең күмәк көчләрен тикшерү һәм физик әзерлек дәрәҗәләренең нинди булуын ачыклау мөмкинлеге бирә. Ярышырга 5 гаилә килде. Тимошактан Биктимировлар, Симиттән Әхмәдуллиннар, Мишәннән Ашаровлар, Шыңардан Мөбәрәковлар, Измәдән Әхмәтовлар. Аларны Измә урта мәктәбе директоры Айнур Шаймарданов сәламләде һәм көч сынашуда уңышлар теләде. Бүгенге ярышларның бердәм исеме дә бар. Ул ГТО гаилә белән дип атала. Бу гаиләләр үз авылларында җиңеп килүчеләр. Ә җиңүчеләр арасында иң-иңе булу өчен шактый тир түгәргә кирәк. Әтиләр, әниләр, малайлар, кызлар һәр кайсы айрым төрләр буенча сынау үтте. Ягъни йөгерү, ераклыкка сикерү, турниктан тартылу, гәүдә күтәрү, иелү кебек спорт төрләрендә нормативлар тапшырды. Барысы да тренерлар тарафыннан вакытлап теркәлде. Һәм күмәк саннардан гомуми нәтиҗәләр ясалып, җиңүче гаилә ачыкланды. Ул Тимошактан Биктимировлар гаиләсе булды. 26 октябрь көнне Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә шахмат уеннары булып узды. Мауктыргыч уенның нәтиҗәләре белән хәбәрдән танышыгыз. Сәләтле балалар мәктәбенең спорт залына шахмат уйнарга дип 109 кеше килгән. Спортчыларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов, Саба арена спорт сарае җитәкчесе Артур Бахманов сәламләп, яңа җиңүләр теләде. Уенның барышы һәм аның кагыйдәләре белән шахматчыларны баш хөкемдар Динар Закиров таныштырганнан соң ярышларга старт бирелде. Бәйге төрле яшь категориясында 13 яшькә кадәр булган малай-кызлар, 18 яшькә кадәрле егет-кызлар, 18-дән 55 яшькә кадәр булган хатын-кызлар, 55-тән югары хатын-кызлар, 18-дән 60 яшькә кадәр һәм аннан да югары яшьтәге ир-егетләр арасында үтте. Бу көндә шахмат уенында тренер ир-егетләр һәм хатын-кызларда интеллектуаль сәләтен сынады. Призлы урын алучыларга мактау грамоталары бүләкләр тапшырылды. Командалар арасында сәләтле балалар мәктәбе командасы 1-нче урынны яулады. 2дә Шәмәрдән лицее, аграр көллият студентлары 3-нче урында. Шахмат уенын мондый ярышларда гына түгел, һәр вакыт, һәр җирдә уйнарга мөмкин. Ул тормышның үзе шикелле, фигураларны сакларга, якларга, үсәргә, алга барырга кирәк.
Бу атна менә шундый вакыйгалары белән үтеп бара. Алдагы атна хәбәрләре исә безнең киләсе чыгарылышта урын алыр. Сез безнең Саба дулкыннары телевидениесе тапшыруларын интернеттан да үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Сайтыбызга мөрәҗәгать итү өчен сылтама экранда күрсәтелгән. Бүгенгә сау булыгыз.